Эстрада җырчысы, Татарстанның халык артисты Хания Фәрхи, Хания Фәхрел-Ислам кызы Биктахирова 1960 елның 10 июнендә Башкортстанның Тәтешле районы Үрге Сәләй авылында күп балалы гаиләдә дөньяга килә. Анда җыр, моңга мәхәббәт әтисенең Тальянда башкарган халык көйләре аша тәрбияләнә. Кечкенәдән бәйрәмнәрдә теләп катнашкан һәм артист булу хыялы белән үскән кызның сәхнәгә юлы урау була. Мәктәпне тәмамлаганнан соң ул Мәскәү текстиль училищесында, аннан соң текстиль институтында укый. Институтта уку белән бергә Ипполитов Иванов исемендәге музыка училищесында белем ала һәм Браздан Пятницкий исемендәге рус хорында җырлый башлый. Мәскәүгә килгән татар артистлары белән очрашуларның берсендә Хания да катнашып, татар җырларын башкара. Бәхетенә тамашачылар арасында шагыйрь Гәрәй Рәхим булып, яшь талантны Казанга чакыра. Хания Мәскәүне һәм андагы укуын калдырып, музыка училищесына керү нияте белән Казанга кайта. Ләкин имтиханнарга соңга кала. Аның сәхнәгә тартылуы шул хәтле көчле була ки, ул документларын театр училищесына тапшыра һәм Роберт Батулла курсына кабул ителә. 1985 елда диплом алып, Татар дәүләт драма һәм комедия театры актрисасы карьерасын башлап җибәрә. 1989 елдан Чаллы шәһәренең җыр һәм мәрхәмәтлелек театр студиясе артисты. Аннары Мәскәү өлкә филармониясендә концертлар алып баручы. 1992 елдан Бәйрәм театраль иҗат коллективы артисты булып китә. 2000 елдан Чаллы шәһәренең энергетик мәдәният сараенда эшли. 2006 елдан Бәйрәм театр студиясының сәнгать җитәкчесе вазифасын башкара. Хания Фәрхи эстрада җырчысы буларак Бәйрәм коллективында таныла. Сәхнә өчен туган, сөйкемле сөяге булган җырчының вокаль мөмкинлекләре бу чорда тагын да ныграк ачыла. Эстрадада ул Хания Фәрхи, соңрак Хания Фәрхи Биктахирова буларак чыгыш ясый. Фәрхи псевдонимын әтисе исеменнән кыскартып ала. 2000 елда Татарстанның халык артисты дәрәҗәсенә ирешкән җырчының Бәхеткә түзеп кара исеме белән беренче альбомы чыга һәм тиз арада таралып бетә. 2004 елга Кышкы Шия дип исемләнгән икенче альбомы тагын да зуррак уңыш алып килә. 2006, 2008 һәм 10 елларда яңадан 3 альбомы, барлыгы 5 альбомы дөнья күрә. Әлдермешкә кайтам әле, сагынам сине, Питрәш, үпкәләсәң, әйдә үпкәлә, онтылыр димә, Кышкы Шия, син дөньяда яши дисәләр һәм башка җырлар аңа айрыша зур популярлык китерә. Җырчы Россиянең татарлар яшәгән барлык төбәкләрендә, Берләшкән Дәүләтләр Берлеге илләрендә, Бельгия, Финляндия, Хорватия шәһәрләрендә концерт программалары белән чыгыш ясый. Халык җырчысының гастрольләр географиясе гаять дәрәҗәдә киң була. Киң диапазонлы, көчле, кабатланмас тембрлы тавышка ия җырчының репертуарын татар халык җырлары, Татарстан һәм Башкортстан композиторларының музыкаль әсәрләре тәшкил итә. Ул шулай ук үз шигырьләренә язылган җырлар авторы да. Аның репертуарында 300-дән артык җыр исәпләнә. Хания Фәрхи 1999-2000 елларда Казанда узган Төбәк Сандугач җыр фестивале, 2000-2016 елларда халыкара татар җыры конкурсы лауреаты була. Татар җыры конкурсында эстрада йолдызына тапшырылган алтын барслар саны 17-гә җитә. Гомеренең соңгы елларында Хания Фәрхинең сәламәтлеге начарлана. Шуңа да карамастан ул сәхнәдән баш тарта алмый. Еллар үзенекен ала инде, сүздә юк. Әмма күңелең менә шушы бүгенге тормыш, яшәлгән тормышыңнан тәҗрибә җыеп, күңелнең үсүедер моңа. Җырчының гомере 2017 елның 27 июлендә туган авылына әнисе белән күрешергә кайткан җирдән кинәт өзелә. Татар халкы үзенең тагын бер мәшһүр җырчысын югалта. Хания Фәрхи Биктахирова Казанда Яңа Бистә зиратына җирләнә. Шагыйрь
Разил Валиевнің жыршы турында түбәндәге хак сүзләрне әйткән иде. Хания Фәрхигә иң зур бәяны халык бирде. 25 ел дәвамында иң популяр артисткаларның берсе булып кала алган икән, бу инде күпне сөйли. Ханияны башкалардан айырып торган иң мөһим сыйфаты, кыйммәте ул аның халыкчанлыгы. Аның һәр җыры халык арасында таралып, халыкның күңелендә үз урынын тапты. Казанның Йолдызлар аллеясында җырчы ханым хөрмәтенә төшерелгән исемле йолдыз бар. 2021 елның октябрендә Башкортстанның югары Тәтешле авылында Хания Фәрхигә һәйкәл куелды һәм җырчының музее ачылды. Yaşların güne bulup var.